Юлдаш авылы халкы һәм тирә-як авылларда яшәүчеләр, сәхнә сәнгатенә тартылучы, мәдәни чараларны үз итүче тамашачылар, үзешчән сәнгатьтә актив катнашучылар сөенде бу көнне. Урындагы инициативаларны яклау программасы һәм Бердәм Русия сәяси партиясының реаль эшләр проекты кысаларында Юлдаш авылы мәдәният йорты яңарыш кичерде. Бинаның тәрәзәләре, ишекләре һәм җылыту системасы алыштырылды. Ата бузган хезмәтләрне Ишембай шәһәреннән шәхси эшкуар Николаев һәм Меләвез шәһәреннән Барсум җәмгыяте башкарган. Мәдәни учак балкып торган утлары, җылы залы белән каршы алды кунакларны. Клубның фойесында ук көзге муллык, уңышлардан әзерләнгән күргәзмәне һәркем теләп карады. Чарада район советы секретаре Игорь Никифоров, мәдәният бүлеге начальнигы Рөстәм Әхмәдиев, Ябалак авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рөстәм Гыйлемханов катнашып чыгыш ясады. 30 елдан артык шушы учакны сүндерми, мәдәни тормышны үз иткән халык белән бер сулышта аңлашып, эш алып барган Ләйсән Хөрмәтуллина әңгәмәдә бары тик рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бу елгысы елны инде безнең Юлдаш авылының мәдәният йортына ППМ программасы буенча зур гына ремонтлар башкарылды. Бүгенге көндә клубыбыз матурланды, җәмләнде. Авылга үзенә күрә бер ямьле нур җәм биреп тора, Аллага шөкер. Моның өчен инде минем үземнең шәхсән, үземнең исемнән, авылдашларым исеменнән, район хакимияте башлыкларына, администрациягә зур итеп рәхмәтемне белдерәсем килә. Зур итеп рәхмәт аларга. Безне шушы программага кертеп, шундый эшләр башкарып, шушы клубыбызны яхшы әйләп хәрәкәт итәләр. Инде безгә инде шушы куанычка шатланып кына рәхмәт итеп яшәргә кала. Дөньяларыбыз имен, илләребез тыныч булсын. Әйе, авыл җирлегендә мондый бинаның булуы зур куаныч. Халык бирегә мәдәни чараларга да, биләмә тарафыннан уздырган киңәшмә утырышларга да килә. Мин менә хәтта авыл еллары шушы авылда клубларны бетереп, менә авашамны утырткан инде, шулай. Әллә киләм 2 ел рәттән яңа елларында килдем. Бәлки менә шулай авылны ташлабаска, шуннан менә безнең бу елны Юлдаш авылында кайткан кешеләр бар инде, авылны зәкир алып китәр, авылга күрә кешеләрне ярып итеп, бер эш урыннары оештырып булмас микән? Максатына тормаз Республикабыз хөкүмәте тарафыннан булдырылган әлеге программа проектлар бик урынлы. Чөнки алар ярдәме белән урындагы проблемалар алга куелып, чишелеш табыла. Агымдагы елда да биредә яшәүче халык планлаштырган эшләрен тормышка ашырыр, яшәеш тагын да ямьләнер, алга китер дигән изге теләктә калабыз. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.